Тапшыруда сәламләү сүзләре яңгыраганчы, әлеге чыгарылышта сезне Ульян өлкәсенең татар авылларына сәяхәт көткәнен әйтеп узыйк. Әлеге кадрларда без 2020 елның апрель ахырында Ульян өлкәсенең Николаевский районында Казаннан 450 километр ераклыкта сәфәребезнең 4нче көнен башлап йөрибез. Хәерле иртәләр. Бүген иртән иртүк торып, без кичә узган тапшыруда инде дөресрәге булып узган Барыш районындагы Калда һәм Тимошкино авылларыннан 100 чакрым юл узып, без Ширкәли дигән авылга килеп җитештек, Аллага шөкер. Ширкәлине карталардан эзли башласагыз, Ширклей дип эзләгез, без инде тапшыруыбызда үзебезгә яраклаштырып Ширкәли дип әйтербез. Менә аңа бик матур манзара һәм шушы урыннан, шушы күренешләрдән без бүгенге тапшыруыбызны башлыйбыз. Гел картага карап йөрүче кешеләр буларак, иң беренче чиратта Ширкиле авылының борынгыдан зур үзәкләр саналган Сарытау, Ульян, Пенза, Самар кебек шәһәрләр арасында кыл уртада урнашуына игътибар иттек. Авылның олы юл буенда урнашуы да аңа нигез салучыларның бу урынга очраклы килмәгәннәренә ишарәли. Бу авыл Ширкили дигән авыл. Менә Ширкилек булган, Ширки дигән сүз бит ул камар дигән сүз. Монда булган кываклык, урманлык, менә бер күп агачлык булган бу җирдә. Шуңа күрә шул җирне безнең бабаларыбыз сайлап алганнар, монда су булган. Менә су булган җиргә урнашканнар. Балуталык дип әйтәләр инде борынгы бабаларыбыз. Су булган, урман булган, агач булган, төзелергә җайлы булган бу җирдә. Менә төзелгәннәр, избалар куйганнар. Монда бер генә урам булган борынгы бабайлар, бер урам. Менә ике яклап ике избалар булган. Менә шу урам булган ахырында. Менә шул урамнан, альхамдулилlah, башланып, хәзер бүгенге көндә бер 5-6 урам булып чыктана берни инде, Аллага шөкер. Хәзер кеше яши монда? 3000 кеше якын дип әйтәләр инде, иншалла. Булай переписебез буенча. Алланың рәхмәте. Менә шундый хәл. Дөрес исеме ничек булды инде? Зур дөрес исеме аның Ширкиле. Ширкиле. Әйе, Камарины, Камарлы дигән сүз. Халык ничек дип әйтә? Ширкли дип әйтә. Ширкли дип әйтә. Ширкли дип әйтә. Борынгы безнең мишәр телендә Ширкли дип әйтәбез. Урыс телендә Ширклей дип яңгырый инде ул. Шуңа күрә, Аллага шөкер, бу Ширкли Камарлы булганга күрә шул исемне кушалар инде. Бик күп камар булган бу җирдә. Без карап уздык, бүгенге көндә авылда 4 мәчет бар. Әйе. Электә шулай булганмы һәм беренче мәчетләре кайчаннан барлыкка килгән дигән мәгълүмат бармы? Безнең авылда менә ул бабайлар, борынгы бабайлар, алар 2 мәчет, 2 мәхәллә генә булып торган әлгәчеке. Зур булса да бер. Зур булса да 2 генә бу очтагы мәхәллә булган, менә монда мәчет, шул мәчет үз урынында безнең мәчетебез булган, һәм теге мәчеттә булган. 2 генә мәхәллә булган бу мәчет ниде, бу авылда. Җәмәгать Ширкиле буенча йөреп торабыз. Бер башыннан керәбез, икенче башыннан чыгабыз дигәндәй. Шулай да рульдә йөргәндә уйланып йөрим, әле дә булса, һаман да бу авылның атамасы буенча сораулар бетмәде бит әле. Ярар, Ширкиле икәнен аңладык инде. Ширекле дигәннен дә ишеттек инде башка яктагы кешеләрдән. Ширекле дип тә атыйлар. Шул ук вакытта башка фаразлары да бар. Карталардан караган вакытта сезгә аңлаткан идек. Ширкли дип эзләгез дип. Бу очракта карталарга кергән сүзе аның бераз гына ошаган ширк дигән сүзгә. Икенчедән ошаган бер версия буенча зирек дигән сүзгә. Ягъни бу Ширкиледә ширкледә түгел, зирекле дигән урын булырга мөмкин. Урманлы як бит инде ни дисәң дә, андый фараза да бар. Анысын да белеп торыгыз. Нәрсә ишетсәк, сезнең белән шуны бүлешеп йөрибез, гаеп итмәссез. Авылга нигез салынган, дөресрәге бу төбәккә татарларның төпләнеп утырган чоры дип 1600 елларны саныйлар. Шул вакытта хәзерге Пенза өлкәсенең Кузнецкий район җирләренә 12 татар гаиләсе күченгән диләр. Аларны Төмән губернасыннан китергәннәр дисәләр дә, ул губерна 1918 елда гына барлыкка килгәнен онытмыйк. Ә менә бирегә килүче татарларның төмәннәр булуы ихтимал. Ягъни аларның айрым иҗтимагый этник төркем тәшкил итүче патша Русиясе вакытында да морза, кенәз титуллы
ак сөякләр булуы бик мөмкин. Бу авылның тегеләй точный дигән тарихын әйтеп булмый. Монда ике версия бар. 500-600 еллык дигән авылда. Менә истә тора. Чөнки безнең зияратта бер әйтик 100 ел тому назад, 100 ел тому назад элек бабаларыбыз зияратта 380 еллык кабер ташы тапканнар. Менә шунардан санап инде, менә бер 100 ел, 200 ел өстәп шунарга ниттеген. Чөнки иң беренче зиярат бу ишта булган. Ул зияратның да беренче дигәне безнең авыл бит башка авыл диде булган. Менә бер 5 чакрым, 5 километр, 10 километрме диярлек инде бер җир бар. Менә анда коры булса иде барып киләйдек анда да, менә шул авылда безнең бабаларыбыз иң беренче тарихка баксак, тарихка карасак, шул вакытта инде бабаларыбыз бер версияда 6 брат, бер версияда 4 брат килеп төшкәннәр диләр инде. Нинди җирдән килеп төшкәнлеге, менә берсе версия Тюменнән дип әйтәләр. Тюмен җиреннән, берсе инде Темниково дигән. Менә ерак түгел, ул Пензарты микән Темниково, менә шул җирдән дә килеп төшкәннәр дигән 4 брат, 6 брат шундый бер гаиләләр килеп төшкән булганнар бу авылга. Менә анда алар төзелгән булганнар. Аннарысын инде алар күпмедер яшәгәннәр, аларның зияратлары да бар анда. Аларның зияратлары бар, күп кешедә вафат булып күмелгән булган, чөнки анда яшәү булган, бер 100 елмы, нечәдер ел күпмедер яшәгән булганнар, чөнки зияратлары күп. Темников турында сүз чыккач, бу якларга нәкъ менә төмәннәр килгәнлегенә тагын да инана төшәбез. Кайчандыр аксакаллар риваят итеп булса да сөйләгән тарихка гомумән игътибарлырак булырга кирәк. Чөнки авылның яңа урынга күчеп утыруы да, аның башлангычы турындагы мәгълүмат та аз булса да өйрәнелгән тарих белән тәңгәл килеп бара. Бу менә безнең бик мәңгелек әйтик, күптәнге безнең Черкиле авылының мәдрәсәсе шул урында булган. Шул мәдрәсә ватылгач инде, юкка чыккач, менә бу мәчетнең түбәсендә булган бик күп китаплар, шул китапларны кайтик дигән мәсьәләгә килеп төшкәч, бабаларыбыз инде шунда китереп күмгәннәр һәм урнысы билгесе булсын дип, менә шул агачларны утыртып калдырганнар. Менә моның астында зур китаплар күп. Аны казып карамадыгызмы? Казып караганыбыз юк. Менә кимдә казып карарга, менә вожданы җитмәде инде. Булар шулар шунда тора дип, борынгы бабаларыбыз безгә сөйләп калдырган иде инде. Менә шундый тарих аның. Монда кимдә тимиде, кимдә нитмиде, иншалла, нитеп вакыт-вакытча гына менә шуны буяп алабыз инде шул челтәрне. Күркәм булсын дип, матур булсын дип, иншалла. Бу шул мәдрәсә урнысы һәм шунда китаплар күмелгән дип бабаларыбыз әйткән иде. Авылда мәдрәсә берәү генә булганмы? Берәү генә булган. Менә зур авыл булган инде, ул зур Черкели дигән исем бушка кушылмаган анарга бит. Шуңа күрә шул мәдрәсә булган шул урында бик күп шәкертләр укыганнар монда. Һәм дә ул мәдрәсәләрнең устазлары булган инде безнең Хабибулла Ишан бабай турында белә торгансыздыр. Ул Зимницада Хабибулла Ишан бабай булган. Менә шуннан аның шәкертләре бу мәчетнең, бу мәдрәсәнең укытучылары булган инде. Безнең имамларыбыз, менә бу Черкели авылының имамлары, борынгы имамлары шул Ишан бабайдан укып чыккан шәкертләр булганнар алар. Безне Черкилегә юнәлтүчеләр аеруча авылның зиратын күреп чыгу кирәклеге турында ассызыклап әйткәч, берәр тарихи каберлек бардыр дип уйлап куйган идек. Чынлыкта безнең өчен бөтен зират борынгы каберлек булып күренде. Шуңа күрә Черкиле көн күрешенең бу өлешенә аерым игътибар бирүне мөһим саныйбыз. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Ассаламу алейкум я ахли кубур дип зияратка керәбез. Бүтән мәрхүмнәргә Аллаһу Тәаланың сәламы, рәхмәте булсын дип, мәрхүмнәрне сәламларга кирәк. Чөнки алар безнең килгән адымларыбызга кадәр ишетә икән дип динебездә хәбәр ителә шулай. Иншалла. Бу беренче зират бит инде, шушы авылның беренче зираты бу. Теге авылдан бу авылга төшкәч, менә монда иң беренче зиярат шунда күмелә башлыйлар инде. Авылның кырыена инде зиярат ясаган булганнар. Бу дальшырак. Беренче зияратлар аның дальшыда. Хәзер карарыбыз ала берсә. Менә борынгы бабаларыбыз шунда ята инде, бездән дуа көтеп,
Менә бу кабырда минем әнием дә ята. 97 елны дөньядан китте. Алланың рәхмәтендә булсын. Анардан ерак түгел әтиемнең кабыры. Алланың рәхмәтендә булсын. Мин игътибар итеп барам. Бу әлеге менә бит 90-нчы елларда каберләр дип әйтик инде. Шардуганнар юк, таш өеп куелган бу. Нәрсә белән бәйле? Электән килгән юлгамы бу? Бу ташларны әйтәсезме? Менә таш дигән әйбер бит ул естественный әйбер. Аллаһ Тәгаләнең менә природадан чыккан әйбер ул. Менә без укыганда да аның турында әйттеләр инде. Безгә борынгы муллаларыбыз да сөйләп килә иде. Менә тимер чардагы куярга мәкрух дип, ягъни рөхсәт ителмеш динебездә ул кыздырылган әйбер дип тыя иделәр. Менә мин 94-нче елны имамәтчелеккә килгәч инде җәмәгать белән сөйләшеп, менә шул тимер чардакларны алырга бер идеяга килдек, бер уйга килдек һәм шуларны тиха-тиха гына кертен генә шул тимер чардакларны алып, ташлардан гына тезәргә бер фикергә килдек. Менә ул ташлар тезү динебездә таш зикер итә дип әйтелгән. Менә таш ул естественный әйбер, ул кыздырылмаган әйбер. Менә шуның өчен аның бит таш ул күпмедер ничәдер елдан соң югала, менә песокка мәйләнә анда, комга мәйләнә. Шулай итеп, менә простой гади әйбер булсын кабердә. Гади әйбер булсын өчен менә шул ташларны шулай без бер тәртипкә салын дигәндә, менә ул матур булып күренә дә, Аллаһка шөкер, теге бардак түгел. Менә Аллаһка шөкер тәртипле. Һәрбер кешенең бит кабыры андагы хәл белән хөкем ителә. Кабердәге хәл белән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер заман зияратка сахабалары белән кергәч, сахабалары әйтә: "Я Расулаллаһ, ни кадәр тыныч бу каберлектә, бу зияратта" дигән вакытта Расулыбыз әйткән саллаллаһу алейһи ва саллям: "Сезне гаҗәпләмәсен аларның тышкы кыяфәте. Аларның гаҗәбе аста, ягъни алар нәрсә күрәчәкләр, нәрсә күрәләр, менә аларның андагы хәлләре гаҗәпләндерә. Тышкы ягы тыныч булса да, аларның ички ягы әллә нәрсә может булырга. Поэтому Аллаһ Тәгалә һәрберебезнең мәрхүмнәрнең каберләрен тыныч кылсын." Шулай иттереп, Авыл зиратының борынгы каберлекләр калган өлеше бүгенге көндә дә шактый зур мәйдан биләп тора. Ширкиледә электән халык күп яшәгән шул. 1912 елда ук авылның 331 хуҗалыгында 2800-дән артык кеше теркәлгән. Җәмәгать авылы башка, кавымы башка дигән гыйбарәнең яңа мәгънәләрен, яңа мисалларын без сәфәребез буена ачып киләбез. Менә шуңа күрә Ширкиле авылының дөресрәге зират йортына да кирип чыгарга булдык. Биредә менә шушы сабан кирпечләре саклана. Аларны мәетне күмгән вакытта ләхәтне каплау өчен файдаланалар. Мен инде мәсәлән үзебезнең яктан чыгып әйтә алам, Казан арты ягыннан анда бит инде такта кулланалар. Күп җирдә дә шул такта белән каплап кую инде ул ләхәтне, ләкин менә монда борынгыдан килгән йола бу. Элек-электән шулай бу әле генә каяндыр уйлап чыгарылган әйберләр түгел. Саман кирпеше белән каплыйлар һәм иң кызыгы Николаевский районда Ульян өлкәсенең 5 татар авылы, менә шул 5 татар авылы арасында да бары тик Ширкиледә генә бар менә шушы йола, шушы гадәт дип әйтик инде. Аннан соң эш коралларына игътибар итми мөмкин түгел. Алар барысы да әзерләп куелган. Менә шушындый озын сапларга утыртылган балталар, булар инде кабернең ян якларын тигезләп барыр өчен кабер казаган вакытта ук. Инде көрәкне булай да аңлыйбыз һәм махсус пычаклар дип әйтик инде, ресурдан ясалган пычаклар шулай ук сап киертелгән. Булар кирәкле ихтыяҗ булганнан эшләнгән әйберләр, чөнки бу урында җир бик каты һәм кабер казыган вакытта, ләхәт алган вакытта менә шуларны да кулланырга туры килә. Бу пычак инде кыска сапка менә шул ләхәт өчен дип утыртылган. Үзебезнең якны әйтәм икән инде, бездә көрәкнең озыны да, ләхәт өчен көрәкнең кыскасы инде. Бездә туфрак ул кадәр үк мондагы кебек үк ташлы булып, теге каты булып, таш кебек булып тормый. Саман турында тагын шуны әйтәсе килә. Бу авылда инде элек-электән сәүдә белән шөгыльләнгән кешеләр булгач, аларның сарайлары да, йорт җирләре дә киң иркен булган һәм саманнан эшләгән сарайлар, келәтләр бүгенге көндә дә сакланып калган әле. Әлбәттә, аларны сүтәләр, ләкин саман кирпечләрне юкка чыгармыйлар, каяда булса чыгарып ташламыйлар. Аларны шушы зират йортына китерәләр һәм шушында ләхәткә дип кулланалар. Ягъни исраф юк бер яктан караганда, икенче яктан караганда электән
эшләнгән шушы кирпечләр җирдән ничек итеп ясалганнар, балчыктан ничек итеп ясалганнар, янәдән туфракка кире әйләнеп кайталар. Менә калса бу шулай ук теге бик күркәм бер шәрехнәмә булып тора әлеге авыл тарихына. Риваятлар дигәннән, авыл яныннан гына тимер юл үткәнгәме, Ширкиле халкын заманында бик шук булганнар, тимер юлны сабын белән ялтыратып, поезд үргә менә алмый интеккәндә вагоннар басканнар дип тә сөйлиләр. Әмма авыл аксакаллары бу сүзләрне ялган ди. Дөрестән дә, вагон талар дәрәҗәгә җиткән кешегә тимер юлга сыларлык сабын кайдан килсен икән ул? Бәлкем булгандыр да. Авыл халкы да бу урында бәлкем ачлык килгәндә авыр чорларда вагоннарга да үрелгәннәрдер дип өстәп куя. Хәерлегә булсын. Ләкин безнең өчен биредә яшәүчеләрнең үз хезмәте белән көн күрүче кәсепле халык икәнлеге күренеп тора. Әйе, без мал табар белән кайны, без тоже маллар тотабыз, сарыклар тотабыз, куйлар тотабыз, терлек тотабыз. Менә аларны чалып, асрап сатабыз. Менә ул бит садака гына теге торып имамның тәрбиясе тәрбияләнәлми. Менә халык өстендә генә түгел ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән иң халал ризык, иң халал мал үзең кәсеп иткән мал дигән. Без имам буларак үзебезнең халкыбызга, үзеңнең син җәмәгатеңә иң беренчедән имам кем ул? Имам ул ибрәтле кеше, ул син башта үзең ничек торуга икән кирәклеген күрсәтеп кара. Аннан соң халыкка сөйлә. Менә шуның өчен без сәүдәгәр оныклары буларак без дә сәүдә итә беләбез инде, Аллага шөкер. Хәзрәт, тәки кирип тикшерергә булдык. Бармы икән куйлары, сарыклары дип. Бу бердә күргән сарыклар түгел бит. Кайдан килгән тукым бу? Бу паротны мин үзем дә бик тә сокланып 13-нче елда күрдем бер җирдә, интернетта. Үзем бәләкәйдән үк сарыклар бигрәк тә яратам, терлек яратам. Шуңа күрә булса булсын инде чыны дигән ният белән bildim кай икәнлеген, менә Куйбышевская областьта, Самарская областьта Кошкинский район бар шундый. Анда село Орловка, анда урнашкан 36-нчы елдан бирле совхоз Дружба дигән существовать итә. Шунда барып 13-нче елда бәләкәй генә чагаларын китердем мен 30 баш. 30 баштан менә шулай 100 башка кадәр менгән иде алар. Аннан кимитә дә инде, арттырып та карадык, киметеп тә карадык. Но бу породадан, бу сарыклардан yüzülüp булмый. Жалко. Шуңа күрә бигрәк тә яхшы, аның ите тәмне, бигрәк тә аның итендә исе юк. Булар элитный санала. Элитный пород булып санала. Әлбәттә, хәзергә дә санала. И вообще в мире бу итләр иң тәмле итләрнең берсе булып санала. Иң тәмле итләрнең берсе булып санала, чөнки действительно аның жиры ниендә теге тәнендә түгел, ә именно итенең ичендә. Мраморный ите дигән аның. Бигрәк тә тәмле ите, әлхәмдүлилләх. Аларга хәзер ничә яшьтә, ничә яшь һәм нинди авырлыкта бу нәйләр? Менә чут кына кичерәгрәкләренә 1 яшьлекләр, менә бусына инде бу аталары 2 яшьлек. Менә атасында 115 кило чамасы, тегеләрендә 100 кило шулай. Алар күпмәгә кадәр үсәләр? Вообще сарык үсә, ул 3 яшькә кадәр үсә. Үсә, рост продолжается именно растается. Алар тора 10-15-20 елда сарык торага мөмкин, если син торсаң. Әмма ләкин аның теге продуктивность 7-8 елга кадәр тотсаң, инде ул зур эш була. Но мен ул кадәргә кадәр тотмый, минеке 3-4 еллык уже суела бара инде китә. Нигә? Нинди авырлыкка җиткәч, нинди веста суясыз? Любой веста. Аның бит ул 6 айда инде, бу пород 6 айда 60 кило живой вес тарта. Менә 6 айлык чамасында яхшылары бар, аның кичерәкләре дә бар, әмма ләкин иң яхшысы инде 6 айда 60 кило тартканда, аның иң кәмендә ул 55-60% ит бирә тушасыннан. Шул мраморный итне бирә. Аны була 1 яшьтә 8 айда суярга. Иң тәмлесе менә 10-11 айлык иң тәмле, иң йомшак ит.
Тагы сәфәребезне дәвам итәбез. Без Ширкиле авылыннан чыктык һәм бүген инде туктарга уйламау сәбәпле барабыз алга таба Кулатка дигән авылга. Бер 80 чакрым юл узып, якынча 1 сәгать эчендә Алла бирсә, анда да барып җитәрбез дигән өметтә. Әлегә без М5 Урал дигән трасса буйлап барабыз. Олы юл дип әйтик инде аны. Аның турында әйтеп узган идек Ширкиледә вакытта. Дөрестән дә бүгенге көндә дә хәрәкәте бик интенсив булган, гел йөк машиналары очрап торган, сәүдә эшләре кайнап торган олы юл бу. Кулаткага баруыбызның сәбәбе шул. Анда безне бик кызыклы фольклор әсәрләре көтә дип әйттеләр. Һәм менә шул Кулатка авылында без бу сәфәребездә Ульян өлкәсенең иң көньяк ноктасында булачакбыз һәм бу безнең Казаннан иң ерак арага китүебез булачак шушы тапшыруларда. Алгарак китеп шуны әйтик, Кулатка фольклор ягыннан безнең өметләрне аклый алмады. Моннан 1 ел элек, әлеге вакытта бөтен дөньяның ябыла башлаган чагы иде. Шул сәбәпле без өметләнгән күп очрашулар булмый калды. Алай да киләсе тапшыруда без Кулатка тарихына да тукталып узарбыз. Әлегә чираттагы ноктага юнәләбез. Кулатка районына килеп чыкканбыз икән, без берничәктә Зимница дигән авылны, татар авылын әйләнеп уза алмадык, шушында килдек. Монда инде кайсы авылга барсак та, гомумән шушы төбәкнең тарихын казып чыгарып, аны сезгә сөйли алабыз, инде гомумиләштереп дип әйтик. Ләкин Зимницага килүебезнең тагын бер сәбәбе нәкъ шушында, бүгенге тапшыруда берничә тапкыр искә алып узылган Хәбибулла Ишанның кабере булу. Хәбибулла Ишан ни өчен бүгенге көндә дә бик дәрәҗәле кеше булып, шәхес булып, тарихи шәхес булып санала, чөнки ул шушы авылда 60 ел мөдәррислек һәм имамлык иткән кеше. Ул мәгърифәтче, ул күренекле дин әһле булып тора. Аның авторитеты дип әйтим. Шуның кадәр югары, хәтта бүгенге көндә дә Зимница авылы халкын Ишан авылы кешесе Ишаннар дип йөртәләр. Һәм Зимница кешесе алай-булай берәр җирдә дорфарак сөйләшә башласа, яки ярамаган сүз әйтсә, аңа шунда ук син бит Ишан кешесе. Син болай дип сөйләшергә тиеш түгел дип кисәтү ясыйлар. Күрүебезчә, 1805 елда туып, 1897 елга кадәр яшәгән һәм шушында вафат булган Хәбибулла Ишанның шәхесе, аның мирасы, рухы дип әйтик, бу очракта бүгенге көндә дә бу төбәкнең рухи, дини нигезен тәшкил итә. Ширкиледән 90 километр ераклыкта урнашкан Зимница авылы тарихы безне кабаттан юлыбыз башына алып кайта. Ширкиленең тарихы гына түгел, бүгенге яшәеше дә әлеге күренекле Ишан белән бәйле булып чыкты. Ул тарихның килә торган изге юлы бар. Менә рөхсәт бирсәгез сөйлим аның турында. Безнең менә ул авылның тарихы безнең Ишан бабай белән связан дип әйтәләр. Менә ул Хәбибулла Ишан бабай изге кеше булган, ул әүлия кеше булган, әйме. Менә безнең бурынгы бабайлар, менә сәүдәгәр халык булганга, Ишан бабай үзенең Зимницада мәчет төзегән вакытта һәр бер регионнан, һәр бер авылдан хезмәтчеләр эзләп йөргән. То есть шабашниклар әйтик, мәчет төзергә ярдәм килеп сораган, кемнәндер була, безнең Ширкели халкына килеп ярдәм сораган вакытта, безнең Ширкели халкы инде бу бурынгы бабайларның сүзләре. Безнең Ширкели халкы не только мал белән генә, даже үзләренең транспортлары белән барып булышканнар. Менә атларын җигеп, адерлар белән, арбалары белән, бөтенесе белән барып күпмедер ай Ишан бабайга хезмәт иткәннәр. Ну, монда Сайман авылы бар, Әхмәтле авылы бар, алар да барганнар инде, бүтән якта монда ничә зур мусульман авыллары бар безнең. Менә шул авыллардан барып Ишан бабайның мәчетен төзеп бетергәч, Ишан бабай инде аларга эш хакын түләргә договорлары булган инде аларның. Эш хакы түләргә, хезмәт хакы. Шунда инде Ишан бабай башка халык инде акчама алган, бодай манда, яшмин алып киткәннәр әйме, нәрсәгә сөйләшкән булганнар инде. Безнең Ширкели халкы инде, бабаларыбыз Аллаһның рәхмәтендә булсыннар, әйткәннәр инде хәзрәт, безгә бер нинди дә мал кирәкми, безгә син дугаңны бир дип мөрәҗәгать иткәннәр. Ягъни соралганнар инде Хәбибулла Ишан бабабыздан. Ишан бабай җылап, менә шул Ширкели халкына
бай булыгыз, сау булыгыз, бер нәрсәгә мохтаҗ булмагыз дигән дуаларын Аллаһу Тәаләгә тапшырып, шуннан без күрәбез үзебезнең менә авылыбызның уңышлы һәм ризыклы һәм дә мохтаҗ булмаулыгын шунардан күрәбез. Бүгенге көнгә Ульян өлкәсенең татар авылларына кылган сәфәребез безнең иң ерак сәфәрләребезнең берсе булып тора. Ширкиле авылы шул сәфәрнең иң матур, иң күңелле мизгеле. Чөнки сәфәребезнең 5нче көнендә безне бөтенләй башка дөнья, башка тормыш көтә иде инде. Шуңа күрә әлегә ашыкмыйк һәм киләсе атнага кадәр экранда гына булса да юлыбызны дәвам итеп торыйк. Очрашканга кадәр.